Истисқа ғибадаты. Ништәп истисқа намазы дип әйтелә. Истисқа ғибадаты гарәп теленнән истисқа дигәне ямгыр һорау, ямгыр талап итү. Ягъни без мусулмандар тик Аллаһ Тәгаләннән генә һорагас, ана шул ямгырдарды ла Аллаһ Тәгаләнең хөкемендә, Аллаһ Тәгаләнең теләгәндә икәнен игътикадыбыз бар. Һәм шул без Аллаһ Тәгаләннән һорап, яландарга сыгып, бәлки мәсҗидләрдә лә һорарга була. Әмма сөннәт буенча ул сөннә муаккада дип атала, ислам диненә ныгытылган сөннәтләрнең юлларының береһе, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның мисалларының береһе. Һәм истисқа намазының сифаты шулай. Әгәр дә яй көндәрендә ямгыр тотылып торһа, яумай торһа, корылык башланһа, мусулмандарның өстендә шундай бер гыйбадат ысулы бар, ямгыр һорау ысулы истисқа дип атала. Уның сифаты 2 рәкъгат байрам намазы һәммәк намаз укыла, хутба һөйләнә, кырга сыгыла. Бай әйтеп үттек бит инде, мәсҗидтә лә укып була, әмма кырга сыгыу яхшырак була, чөнки кырда кеше үзенең Аллаһ Тәгалә алдында мохтаҗлыгын күрәтә, һәм дә халык мохтаҗлыгын күрәтеп сыга, һәм дә урында киң бит инде яланда. Һәм намазның сифаты хутба һөйләү, мусулмандарга гыйбрәтле, хикмәтле Аллаһ Тәгалә һүзләрен yetkерү, гөнаһтар турында, закат, садакалар турында һәм башкалар турында. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең хикмәте киң, хөрмәтле мәгат, һәм дә ямгырның яумавы бушка түгел. Шуның өчен дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында ла, ул вакытта ла, хәзер вакытта ла шундай вакыйгалар булып тора. Һәм шуның өчен мусулмандар шуныкамак гыйбадәтләргә ентекләп өйрәнеп белергә тиеш. Һәрбер мусулман, имамдар ниләр генә түгел. Һәрбер мусулман белергә тиеш. Һәм тәфсирләп, киңрәк итеп аңлатканда, шундай корылык вакыты килде икән, мусулмандар тәүбә кылып, кемдер бәлки закатын түләп бетмәгән, чөнки яхшы хадистә һөйләнә, әгәр дә халык мусулмандар закаттарын, садакаларын тотһалар, ягъни бирмәһәләр, урын yerine yetkереп, бәлки Аллаһ Тәгаләнең әмере булырга мөмкин ямгыр яумауга. Һәм икенче хадистә һөйләнеп үтә, хатта хайвандарда адәм балалар мусулмандарды, кешеләрне каргайдар дигән. Әгәр дә улар закаттарын түләмәһәләр, әгәр дә улар урнактар кылһалар, бәлки хайван хакына дип һораган булабыз, балалар хакына дип һораган булабыз. Әмма шул ук вакытта әгәр дә без үзебезнең әмерләребезне үтәп тыйгандардан тыйылып йөрмәһәк, безгә ул әйтеп сыгып йөрүдән файдалы булмай. Шуның өчен дә истисқа намазларына яландарга сыгыр алдыннан бәлки тәүбә кылу кирәк һәрберебезгә, өйләребездә, мәсҗидләребездә. Һәм дә түләй алмаган, түләп yetkермәгән яки садакаларыбызны искә төшереп, закаттарыбызны искә төшереп, аны шуларны урын yerine yetkереп түләп, бурычларыбызны түләп, бәлки ниндәйдер уразаларын, ниндәй көндәре калган шуларны үтәп куярга кирәктер. Ана шул бүтән гамәлләрне, бурычларны үтәгәндән һуң гына мусулмандар күмәкләп, яландарга сыгып инде Аллаһ Тәгаләнең алдында үзләренең куркуын күрәтеп, тәкъвалыкларын күрәтеп, бәлки имамдар, муәззинләргә киемнәрен алмаштырып кию, Имам Бухариның риваят кылган хадисендә тап килгән рәвештә, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям яланга сыкты тине, бер көндә киемен, кирехен киеп тине. Ягъни бу бөтәһе сәбәптәр инде, Аллаһ Тәгаләнең сәбәптәр. Ул вакытта мусулмандар үзләренең араһыннан иң тәкъвалы, иң укымышлы кешеһен имам итеп куеп, хутбәләр һөйләп, намаз алдыннан яки намаздан һуң гыйбрәтле тәүбә кылып, Аллаһ Тәгаләнең ихлас күңелдән ямгыр һораудар талап ителә. Һәм ул вакытта менә истисқа намазларына Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сыкканда гыйбрәтле, хикмәтле хутбәләр һөйләнә. Һәм халык унан талап итә иде шуны. Һәм ул вафат булгач, уның олатаһы сыга башланы уның исеменнән. Уның исеменнән дигәне уның урынына. Чөнки кайһы берәүләр яңлыша нимешләп инде һәммәндә менә ямгыр һораһак, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның исемен искә төшереп, шуннан аша һорай башлыйлар. Бәлки бу дөрес түгелдер. Без инде үзебезнең арабызда барыбер укымышлы, тәкъвалы имамдарыбыз, мөәззиннәребез, шәкертләре бар. Ана шуларны имам итеп сагарып, аны шул хутбәләрне матур әйтеп, халыкка гыйбрәтле хутбәләр һөйләтеп, һәм дә 2 рәкъгат намаз уку талап ителә. Намазның сифаты кыска гына әйтеп әйткәндә, гаит намазлары, ягъни без елына 2 тапкыр гаит намазларын укыйбыз инде. Ана шул гаит намазлары һәм истисқа намазлары укыла. Ягъни тәүге рәкъгатендә гадәт исә тәкбиратул ихрам, инеү тәкбире менән әйтеп, 5 тәкбир яки 7 тәкбир әйтәбез. Фатиха сүрәһеннән алда.
һәм Фатиха суранан һуң Саббих исме раббикал а'ла сураһы укыла сөннәт буенча, һәм икенче рәкъгатында батканда Фатиха суранан һуң һәл атака хадисул гашия сураһы сөннәт булып тора, ягъни укуы. Һәм шул гашия суранан һуң рукук алдынан 5 тәкбир әйтеп, рукукка китеп, шулай итеп гадәт исә инде намаз тамамланып куела. Бұл инде байрам намазы һәммәк тамамланганнан һуң имам хутбаны намаздан алда яки намаздан һуң айырмаһы укыла инде. Һәм дә шундай урыны бар, бездә бит инде намаздар тыйылган вакыттар бар. Ягъни көн кояш сыгып килгәндә зенит вакыттарында һәм кояш байып торган вакыттар. Ана шул вакыттардан тыш бүтән вакыттарда ла истисқа намазы укылырга мөмкин. Яландарда, мәсҗидләрдә. Һәм шуны әйтеп үтәргә кирәк, хәзерге вакытта кайбер урындарда шундай нидер бар бит инде. Ял итәргә сыккан һәмәк кыланып, шатланып, машиналар менән казандар атып, 5 бармакташ пловтар бешереп, ашап, эсеп, шул бүтән көн буена истисқа намазына сыккан вакытыбызда bir ярты сәгатен генә намазга хутбәгә бүләбез дә, калган 6-7 сәгатен нимештәйбез ашап, эсүгә, кылануга, туп тибүгә калдыралар. Бұл бәлки хаталыр, хата гамәлдер. Ямыр яуган хәлдә лә бұл, ягъни арабызда бәлки берәүнең дугаһы макбул булгандыр. Шуңа күрә лә уның сифатын кабатлап үтәбез, бәлки бүтән курку менән, бүтән мохтаҗлык менән Аллаһ Тәгаләдә яңгырына, рәхмәтенә мохтаҗлыгыннан сыгырга тиешбез. Сыккан вакыттарыбызда яландарга сыгабыз. Тау баштарына түгел, яки бер алыс елга буйларына түгел, бәлки мохтаҗлык күрәтеп, как яланга сыгып һораудар сөннәт булып тора. Сыккан вакыттарыбызда Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылып, барып җиткәнсе тәкбирдар әйтеп, бер-берегезгә сәламдар әйтеп, дугалар кылып, атаның һүзләрен, Коръәннәр укып, искәртеп, динебез турында, Коръәнебез турында, сөннәтебез турында, тарихыбыз турында бер-беренә искәртүләр, сабырлык турында искәртүләр күп күренә инде. Һәм шул ук вакытында менә кайбер нидәрдә тагын да шундай яңгышлыклар бар. Хайвандарды, хайыр, харыктарды ла кывалап сыгарырга сакыралар. Бәлки булар дөрес түгелдер. Бұл бәлки әгәр дә ямгыр тотылып торды икән, тик әдәм балаларының гына бурысы булып тора яландарга сыгу.